Elhamdülillah ve nussalli ve nussallim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Müslüman, hürmetli Müslüman din kardeşlerim. Allah subhanahu teala için ko'ngillerimizden chiqqan ulug'lovlarimiz, shukronlarimiz, maqtovlarimiz bo'lsin. Payg'ambarimizga ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovatlarimiz ham salomlarimiz bo'lsin. Alloh taolo shu jiyonlarimizni xayrli jiyonlardan aylab, xayrli ilmlar berib, şu alğan ilimlerimiz bilen yaxşı amel kılıp yaşarga nasip eylesin. Şu orunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özüme hem sizlerge nasihat kılıp indi bir hadisini jitkiresim kele. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şulay bir vakit özünün sahabelerini vağız kılıp, yani alarga nasihat kılıp indi şunday sözler aytdı. Yani beş aybirinin kaderini biligiz, beş aybirini saklağız. Hem indi beş aybirge ihtibarlı bolğuz, anı özünüzge faydalanıp kalıgız, hayırlı etip kullanıgız dedi, beş aybir kilgençedi. Yani şu beş aybirinin kaderini biligiz, ol aybirler vakıtlıça, ol aybir kitüşen, ol aybirler bilgili bir vakit tağına berildi. Hem indi şu beş aybirinin kilgeç, kitkeç, ikinci beşisi kileşek, şu an kuralar vakıtlıça, anın kaderini biligiz dedi. Hem indi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birincisi ol narsa degeç, ol da bolsa isenliğiniznin, yani toza sağ boluğunuzun, yani ayak kollarınızın isen sağ boluğunuzun, isenlikte, sağlıkta boluğunuzun kaderini biligiz dedi. Yani ol da bolsa, yani isen vakitte bizden kılgan amellerimiz de ol indi hayırlarak, tolarak, tügelerek dip ayttık. Eğer ki isen vakitte kılgan amellerimiz de ol jaylarak, jingillerek hem kübürek buladır. Hem indi isen vakitte her başa işlenen işinin kamilliği de ikinçidir. Hem indi şuna göre de indi adam balası şu isen bulgan vakitinde hayırlı etip özüne, gailesine, yakınlarına umumen faydalı bulgan amelde faydalı etip ötkerege tiyiştir, tırışırga tiyiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikinci nasihat etip, ikinci kengaş etip nerse dedi, ol da bolsa yaşlığının, yaş çağının, ayı küşün taşıp durgan vakitinin kaderini bilip kal. Yani anın kaderini etip kullanıp, özüne faydalı etip kullanıp kal. Yaş vakitinde, yaşlığın bulan vakitte özüne kübrek faydalı, hayırlı bulgan kesiplerini alıp kal. Gaylimini al, yaki da masa amelini kıl, kesip et, yaki da masa şu kartlığında fayda kitratan amellerini kübrek kıldı. Ni içindi? Yaşlığının kaderini bil, kartlığını jitkençedi. Hem indi biz bilemiz, indi yaşlık vakitte, indi kılaşak ameller de ol indi jingil, hem indi nişiktir bir Allah Teala karşında bik jingillik bilen başkarlı. Hatta mesela indi bir yaş kişinin namazı bilen, o kişinin namazını şağıştırı, ol indi jir bilen kök arası bulurga mümkün. Mesela yaşlığında taharat alıp namaz oku, ol 5 minutluk bik jingil bir işkine bulsa, ama lekin olu yaşına jitkeç, yani 60-70-80'e jitkeç, yani sizin şu bir taharat alıp namaz okuğun da ol bik zor indi işke ile öğrenilirge mümkün. Hem indi şu oranda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci hadisi bilen tolulandırasım kile. Hem indi şunda bir Allah'ın bir bulağı var. Bende yaşlığında nindi amel kılgan bulsa, kartlığında da şu amel kılgan ecir savabın alıp barırdı. Ni için? İsen vakitinde, sağlığa selametli bolganda, yaşlığı bolgan vakitinde amellerin ol indi nindi ravuşta, yani köp etip, Kur'anlar okup, izgilikler kılıp, gailesine, yakınlarga kişilerge izgilikler kılıp, namazlar okup ütkergen iken, kartlığında, hatta ol şu amellerini gadi farzlarga gana kalsa da, 5 vakit namaz farazın ötep, yani orazasını gana tutsa da, indi yaşlığında kılgan amelleri, anın indi kartlığında da kılgan derecede ecir sahabı yazılıp balardı. Bu çından da bik seyiniş. Yaşlığı bizde, indi biz köp matırışlık kursetsek, indi biz anın dünyalıkta da rahatın görürüz. Yani dünyalıkta da rahatın görürüz. Hem ahirette de seyinip rahatın indi görürüzdür. Hem indi Peygamberimiz üçüncüsü nasıl dedi? Üçüncüsü baylığının, yani bulgan eybirinin kaderini bil, anı kullanıp kal, faydalan, özüne, başkalarga, dünya hem ahiretin için faydalı etip kullan, ayı fakirliğin jitkençe dedi. Yani bula, mesela bugün turmuşumuzda Allah subhanahu wa ta'ala aşağı birdi, işi birdi, malımızını birgen iken, yani sen anı kullan,
үзеңә хәерле, файдалы юлда, ягъни үзеңә зыян китерә торган юлда түгел, синең хәерле итеп кулланып кал, кулланырга тырыш һәм инде уйла, фикерле, шушы байлыгым миңа үземә, якыннарыма һәм инде башка кешеләргә ничек файда китерә микән? Инде шуның турында фикерлән. Ягъни фәкыйрьлек килергә һәм фәкыйрьлек киләчәк ди. Һәм инде Аллаһ Субхаһу ва Тааля каршында шушы булган мөмкинчелекләрне кулланып яхшы гамәлләр кылды. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп 4-нчесе нәрсә диде? Буш вакытыңның кулланып, кадерен белеп, хәерле нигъмәт икәнен аңлап, хәерле итеп кулланып калды, шөгыльлек килгәнчә ди. Ягъни шөгыльлек дигән сүз, ягъни бер нәрсәгә дә вакытың булмау, вакыты җиткәнчә инде кулланып калды. Моны дөньяви рәвештә карасак та чыннан да җәмәгать, инде буш вакытыбыз бар икән, ягъни безнең ниндидер бер изгелек кылырга, гомумән үзебезгә файдалы гамәл кылырга вакытыбыз бар икән, ниндидер бер буш әйтеп уздырмыйк, ниндидер бер зыянлы яки буш гамәлләр белән уздырмыйк, киресенчә үзебезгә, якыннарыбызга, туганнарыбызга хәерле гамәлләр белән файда китерә торган итеп уздырырга тырышыйк. Һәм инде галимнәр бигрәк тә куркытып әйтә, нәрсә ул да булса, бу ди ахират турында әйтелгән ди. Дөньялыкта адәм баласы яшәгәндә, ул аңа Аллаһ Тәгалә вакыт биргән, ихтияр биргән, ягъни аның 60-70 ел гомере, ул инде Аллаһ Тәгалә аңа буш вакыт дип бирелгән. Кеше аны ничек тутыра? Аны ничек кеше инде куя, аның ул буш вакыты. Ягъни ул да булса Аллаһ Тәгалә галимнәребез шушы хадисның шушы насихатын тәфсир кылып, бәян кылып әйтәләр. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскач, гомумән шушы дөньялыкны калдыргач, инде безнең вакытыбыз булмаячак. Ягъни безгә бас дигәч басылыр, каберләрдән кубарлыгыз дигәч кубарлырбыз, җавап бирегез дигәч җавап бирербез, көтегез дигәч көтәрбез. Ягъни безнең бер генә эшебез дә, бер генә вакытыбыз да инде безнең кулыбызда булмас. Шуңа күрә без инде әйтәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, буш вакытыгызның кадерен, нигъмәтен белеп калыгыз, кулланыгыз яхшы итеп. Ягъни шушы үзегезнең буш вакытыгыз бетеп, берничек тә үзегезгә файдалы итеп үткәрә алмый торган вакыт җиткәнчә ди. Һәм дә инде асылда җәмәгать вакыт дигән нигъмәт ул бик зур, Аллаһ каршында бик зур нигъмәт. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында бөтен әйберне дип әйтик, күп әйберләрне инде ул матди әйберләр белән бәйле булса. Шулай бит, кайдадыр без аны күпмедер өлешчә кайтарып булса, күпмедер инде, әмма ләкин вакыт дигән әйбер ул җәмәгать узган вакыт кире кайтмас. Узган яшьлек кире кайтмас, узган гомер кире кайтмас, хәтта узган көнебез дә кире кайтмас. Әмма ләкин шушы көнебез өчен без барбер Аллаһ каршында җаваплы. Әмма ләкин шушы эшләгән, шушы көндә кылган гамәлебезнең нәтиҗәсен без күрәчәкбез, ахирәттә дә, дөньялыкта да. Һәм инде шуңа күрә без хәерле итеп үткәрергә тиешбездер. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде шушыны төгәлләп, насихатын төгәлләп әйтте, нәрсә ди? Әйтте, шушы яшәешеңнең, шушы гомереңнең, шушы дөньялыкка килеп яшәвеңнең кадерен бел, рәхәтен күр, кадерле итеп куллан. Аллаһ Тәгалә биргән ризыклардан ризыклан, нигъмәтләрдән нигъмәтләнеп хәерле итеп, хәерле гомер кичер, бәхетле бул, дөньялыңда хәерле, бәхетле тормыш кичер ди, үлемең җиткәнчә ди. Ягъни нәрсә дигән сүз бу? Үлем инде һәр барчабызга киләчәктер. Аны уйлану кирәк, вагазлану кирәк. Әмма ләкин вагазланабыз ни өчен? Шушы биргән Аллаһның 60, 70, 80, 90, 100 ел, амин иншалла, инде яшәешән гомеребезне хәерле итеп үткәрү өчен вагазланабыз. Туктале, бүген мин гамәлем нәрсә булды? Нинди гамәл кылдым дип, инде фикерләргә, уйланырга тиешбездер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның шушы 5 әйбер турында, юлда булса яшьлегебез, исәнлегебез, байлыгыбыз, ягъни шушы буш вакытыбыз һәм шушы гомеребезнең кадерен белү, инде ул 5 әйбергә генә шикләнеп калмый, әмма ләкин Пәйгамбәрбез шушы 5 мөһим әйберне безгә аңлатып күрсәтәсе килде. Һәм дә инде без моның белән генә шикләнмик. Гомумән Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгалә безгә биргән барча нигъмәт булсынмы, нинди генә Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә безгә бирде, гомеребез, саулыгыбыз, сәламәтлегебез, акылыбыз, дәрәҗәбез, туганнарыбыз, гаиләбез, туган җиребез, һәр барча әйбернең рәхәтен күреп, аны дөрес итеп кулланып, аннан үзебезгә бәхетле тормыш алып бару юлларын эзлик. Ягъни шушы бирелгән, әмма ләкин без аны әгәр дә файдалы итеп куллана алмасак, инде ул узачак, әмма ләкин без буш
Кулларыбыз буш калыр. Шушыны без куллана алмаган булып чыгабыз. Һәм дә инде бирелгән, Аллаһ та бирелгән әйберне хәерле итеп, үзебезнең дөньялагыбыз һәм ахиратыбыз өчен файдалы итеп инде уздыру кирәк буладыр. Баракаллаху фикум. Аллаһумма тaqabbal minna innaka antas samiul alim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.